Сыларым менә монда ишетеп алдым биографиясын. Бик күп кыйынлыклар күрде инде безнең Габдулла Тукаебыз. Һәм барыбер ничек тә кыйын булмаса да, матурлыктан да таный иде, белә иде, байрамнарны да таный иде, белә иде, яза иде. Шуңа карата аның бер шигыре, байрам бүген шигыре. Бар күңеллелек бүтән дөньяда, бар бер ян бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, байрам бүген. Байрам бүген. Бер мөкаддәс хис белән, һәрбер кеше хайран бүген. Уйный сазым да минем, байрам көен. Байрам бүген. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын. Ул киенгәндер дидем, байрам бүген. Байрам бүген. Хис итеп, һәр җирдә дә бер төрле хуш ис аңкуын. Исле май сөрткән икән дөнья дидем, байрам бүген. Яр буеннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара, байрам бүген. Байрам бүген. Тыңладым әкрен генә, искәндә байрам көн җилен. Ансы да сөйли тагын, байрам бүген. Байрам бүген.